булгандыр. Чынлап та чын күңелдән сезнең кайгыгызны уртаклашабыз һәм шулай ук сезнең кайгыгызны, якыннарыгызның кайгысын уртаклашыр өчен гаилә дустыгыз да биредә. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Равил әфәнде Шәрәфиевны чакырабыз. Рәхим итегез, Равил абый. Мөхтәрәм җәмәгать, без бүген милләтебезнең иң асыл затларыннан булган Камил дус белән хушлашабыз. Бу бик зур югалту. Без гаилә дуслары идек. Күршеләр булып яшәдек. Андый затлы, асыл кешеләр бик сирәк була. Камил әфәнде турында әйткәндә, аның исеме генә дә бөтен нәрсәне әйтеп тора. Ул камил, бөтен яктан җитлеккән дигән сүз. Аның рухи камиллеге дә, акылы да, холкы камиллеге дә бөтенесе туры килә. Ул һәрвакытта кешеләргә игелек кенә эшләп тора торган кеше булды. Бер кеше турында бер вакытта бер начар сүз әйтмәде. Шул хәтле асыл зат иде ул. Бу тетрәүләрнең тетрәве булды. Венера ханымның хәлен без бик яхшы аңлыйбыз. Ходай чыдам бирсен аңа. Бик зур югалту, аңа гына түгел, без тетрәндек. Бу сәнгать кешеләре өчен, җырчылар өчен бик зур югалту, бөтен җырчылар өчен дә. Аларның дуслары, терәге, аларны күтәрүче бер зат иде. Менә бер генә дә кимчелеген әйтеп булмый. Бер яктан караганда да Камилне тел тидереп булмый, ләкин бер генә кимчелеге булды, анда әз генә эгоизм җитеп бетмәде. Ягъни, мәсәлән, үзен үзе ул сакламады, ул кешеләр өчен бик тузды. Нинди кайгың бармы, хәзрәтең бармы, хәзер килеп җитә, хәзер машинасы белән алып китә. Менә без күршеләр булып торганга күрә, мин аны бик яхшы беләм. Күпкә китмәсен. Венера җаным, кайгыңны бөтен җырчылар, бөтен сәнгать кешеләре уртаклаша. Чөнки бөтенебез өчен дә зур югалту иде ул. Ходай Тәгалә сиңа сабырлык бирсен. Камилгә урыннарын җәннәттә кылсын, чөнки аның күңеле саф, чиста иде, ул иманлы зат иде. Амин. Шулай булсын. Амин. Хуш, бәхил бул. Каберләрең нурлы, рухларың тыныч булсын, урыннарың җәннәттә кыл, Раббым.